Карим Тинчурин театрында яңа премьера. Яратам бітті китті деп исемленген спектакльнің режиссері Россияның атказанган Татарстанның халық артисты Зөфәр Харисов. Шул уңайдан ул бүген актуаль әңгәмә сәхифәсендә қонақта. Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Мәдәният тормышындагы вакыйга, Тинчурин театрындагы чираттагы премьера турында сөйләшү өчен без бүген студияга Татарстанның халық, Россияның атказанган артисты Зөфәр Харисовны чакырдык. Хайырлы көн, Зөфәр әфәнде. Амин. Хайырлы көннәр барчаларыбызга да булсын. Сездә көндә бәйрәм, көндә туй дигән шикелле, чираттагысы быелгысының да 3-ме, 4-ме премьера, име? Бу юлы тамашачыны нәрсә белән шаккатырга җыенасыз? Бу юлы тамашачыны Актанышта яшәп иҗат итүче, бүгенге көндә дә 40 елдан артык инде укытучы булып эшләүче Ләйсән Әминованың «Хушлашырга ашыкма» дип атала иде пьеса. Ләкин менә эш дәврендә шундый фикергә килдек, шулай туды. Яңа исеме «Яратам бетте китте» дигән җырлы биюле комедия әзерләйбез. Менә шул. Ни өчен режиссер буларак бу әсәргә күзегез төште дип әйтегәндә? Чөнки профессиональ драматургларыбызда җитәрлек дип әйтергә мөмкиннәр башкалар, име? Әлбәттә бик күп. Иң мөһиме пьесаны кулыма килеп эләккәчтендә укып каралы, Зөфәр абый сиңа да роль баранда дип бирделәр дә инде. Укыдым, шул хәтле шуды, шундагы чисталык, шундагы мөхит, шундагы менә алар пенсионерлар Фаил бабай белән Мәйсәр апа һәм күршеләрендә шулай ук пенсионер укытучы Рәзинә бер ишек алды булып яшәп яталар. Ике күрше. Беткән авылда. Беткән авыл, беткән авыл инде. Якында гына 3 километрда гына тагын күрше авыл, клублары да шунда, мәктәпләре дә шунда. Менә булар тормыштагыча. Бу вакыйгалар, нәкъ тормыштагыча вакыйгалар, менә шунысы җәлеп итте. Шундагы чисталык, шундагы аларның бер-берсенә булган мөнәсәбәте, күрше булып яшәү, тыгыз элемтәдә булу, бер туганнар шикелле яшәү. Bütün dünyaya aşık bulurlar, tabiatның үзе шикелле bütün dünyaya aşık bulurlar. Һәм көтмәгәндә менә шушы авылга бер яшь кыз белән бер яшь егет килеп керәләр дә инде төнне килеп эләгәләр. Һәм бабай белән әбиләр буларны каршы алып, шуннан китә вакыйга, тормышлары үзгәрә. Һәм шушы 3 көн эчендә бабайның соңгы сүзләре бар. Матур тормышта, бәхетле тормышта, рәхәт тормышта яшәп калдык әнисе дигән. Алар булай да рәхәт тормышта яшиләр. Алар шул хәтле һәм менә шушы үзләренең тәҗрибәләреннән чыгып, бу балаларны бүгенге көндә өлкәннәрнең тормышка карашы үзләренчә бит инде, яшьләрнең тормышка карашы бөтенләй башка, тәңгәл килми. Ләкин менә 3 көн эчендә яшьләрнең тормышка карашы белән өлкәннәрнең тормышка карашы шушлай тәңгәл килеп, бергә үрелеп, бер юнәлештә фикер йөртә башлар. Аталар һәм балалар проблемасы шунда үзеннән заманча хәл ителә. Шулай җиңел генә, кычкырмыйча, талашмыйча, үгет нәсихәт бирмичә, әкрен-әкрен генә шулай бабай тегеләрне тәрбияли, тормышка карашларын үзгәртә. Менә шундый чисталык, менә шундый матурлык, менә шушындый Без язган тормыш инде бу. Без аны язган тормыш. Дөресен әйткәндә онытылып та бетте инде. Хәзер элек менә кешеләр бер-берсе белән исәнләшәләр иде. Хәзер бит телефонда булгач, привет и все. Күрше кермәсләр Күрше керми. Шәһәр квартираларында бигрәк тә мин үзем дә күршемдә кем яшәгәнен дә белмим. Мин аны күрәм, теге коридорга чыга исәнләшәм, шуннан артыгы юк. Алар бер бүтән булып яшиләр. Тансык күренеш әлбәттә. Бик. Зөфәр әфәнде, менә тагын безнең сөйләшүне ишеткәннән соң, җырлы, биюле, комедия дигәннән соң уйлап куярга мөмкиннәр инде Тинчурин театры үзенең җыр театры булуына тагын бер адым ясый мәллә. Һич юк. Тинчурин театры гомергә җырга, биюгә, спектакльләрдә һәрвакыт җыр булды. Исламия апалар заманыннан ук 40 казлар артыннан булсынмы,
ул аннан соң теге хәзинә спектаклендә той күлмәге җырлары булсынмы, аннан соң шулай ук Назлы кияү спектакльләрендә барсы да җырлы биюле итеп без һәрвакыт аңа мөрәҗәгать иттек ул жанрга һәм шулай бара да ул. Амин, шулай булсын, алга таба шулай җырлап биеп, тамашачының күңелен күреп кенә түгел, аны уйландырып. Бу уйландыра торган. Уйландырып, җырлап бию генә түгел бит, аны таба тема ятырга тиеш. Әлбәттә. Моның әйтер сүзе бик зур. Һәм шундый матур, искиткеч матур, бүгенге көндә онытылган вагаз шикелле бу. Менә вагаз шикелле пьеса. Тамашачыларны инде хәзер Тинчурин театрында булачак премьерагызга чакырып калсагыз әйбәт булыр иде бушрак. Безнең премьерабыз 13-14 апрель көннәрендә булачак. Хөрмәтле Тинчурин театрын яратучы тамашачыларыбыз, без сезне бик яратабыз һәм чираттагы премьерабызга да көтеп калабыз. Күрешкәнгә кадәр. Тамашачылар рәхәтләнеп кабул итәрләр дип уйлыйм бу чакыруны. Рәхмәт, тәфсир әңгәмәгез өчен уңышлар юлдаш булсын. Амин. Һәр барчаларыбызга да шулай булсын. Исәнлектә күрешик. Амин.